Давай тогда мындан башлайбыз. Айбат, фокуслары шартмы? Господин, сигнал. Улыбки, на улыбки, егетлер на улыбки. Поймали позитив. Яхшы кейсте кімнен башлайбыз? Мен камераны кімге күшірек? И сәлемсіз мұхтарам радио тыңдаушылар, эфирда Булгар радиосы болды бұл. Xayrli kun do'stlar. Shiratdagi tugel eng yangi, ur-yangi, Давай, вот так и начнем. Давай, вот так и Bunday начнем. narsani sizning bir qachonda ko'rgan yo'q deb. Ой, это не вечер, это не вечер. Салам, ипташлар, эфирда. Подкаст түгел. Подкаст Вот это түгел. интрига болды. Радио. Эфирда радио. Сіздің бірер қошан вообще телевизордан радио қарағаныңыз бар ма? Міне, көресіз. Радио, телевизорда. Сізге оңғарақ оңашылсын үшін біз енді қамада шыл татар радиосына пилот версиясын яздырамыз. Әгер де бұл сізге бұл формат өзіңізге шап кетейік, мен қылса мен Паласкомда да біз шылай Радио болдыра аламыз, емес что бит, әгер де тыңнарыңыз мені тыңнайым десеңіз, тыңнарайым десеңіз. Хотя бір үш кіші болса уже болдыра болады. Albatta. Үш кіші бар. Мені. Мені. Все, и мен. Тыңлайым. Meni qaramang. Все. Ол тыңнай. Оңа радио Шоңа керек. көре. Исәнмісіз мұхтарам радио тыңдаушылар. Сіз Татар радиосының ең тікәсі хифасын тыңлайсыз. Мұндай нәрсенің әлі дүнияда болғаны жоқ, аналоглар жоқ, вообще бір қояды. Ur-yangi, sop yangi mana shunday. Соп-соры. Sop-sori. Ur-yangi topshiruv. Бізге әлі шағыштырулар үстінде ішілсе бар әлі, ләкин бик әйбәт келіп шықты. Кімдер әліге сахифаны алып барасың, айда танышып кетейік. Үстелінің тур башында мұнда бұла тұрған тәрінде әйме? Tur boshida men o'tiraman. Әйді әрбірі біз өз-өзі білән таныштырсын әлі. Әрбірісі өз-өзі білән таныштырам. Мен менен шылай қабатларға өттім. Айда. Men birinchiyman. Endi men Ramis Davidov bo'lam. Bulda tasirib aytayım endi. Alga taban menim turanda bilirler deb o'ylayman kishilar. Kim ekan, narsa turanda сөйлермен ekanын. Ол дұрыстана тыйнақ егітіміз, соңа көре өзімді өстеп кетейім әлі, ол енді біздің стендапер, ол біздің импровизатор, әрсіз клаб проектында шылай ұста импровизациясы білеміз, сүйіндіре отырған жігітіміз, көптен түгілгіне ТНТ каналында Лига городовта қатнашты, соңа көре юморда енді, ол бик тәжірибелі егітіміз. Шылай деп айтасы келген енді ол өзі турында? Ну, башынан жіберсек те білем, сіздің білен таныштырып тұрысы жоқтыр енді. Жоқ, Керек дейсің, ярар енді алайсың. Әліге біздің түркімнің бабасы деп айтырға керектір. Мен әлік башта Біздің түркімнің бабасыры. Әлік ол сөзде гіне болса да, қазір енді ғамәлді де. Чүнки енді ол әлі көптен түгіліне бабай альтер эгісін шығарып, бабай альбомын шығарды, сұсқы альбомын шығарды ғымен жыршы егіт Алтын Барс премиясы лауреаты шылақ, әрсіз клаб проектінің ұста импровизаторы қам стендапері, Паласком проектінің продюсері Рамиль Закиров. Аның бик көп түрлі образлары бар, чүнки аның тігі деструктивное расстройство психики. Дұрысын күн айтканда менің ол сұрау бар. Әгер де біздің тыңлаушылар арасында психологлар бар екен, бұл дұрыстен де проблема екен? Менің менә шундай көп түрлі образларым болу, или нормально екен? Һәм инде біздің үшінші әғзәбіз дерге була. Бауыр бұлан, бауыр. Үшінші біздің алып барушыбыз, ол да болса енді біздің мен бабасы болсам, ол атасыдыр енді мұғайын. Чүнки ол біздің мене жолай әйдәп барушы. Ярамайсың мен айтсам, сигнал бересің, мен өзім айтам. Ол Қазан лигасының жетекшісі, ол Паласком ұйышмасының продакшнының продюсері, болдырушысы, ол КВНчик, ол юморист, ол алып барушы. Фаил Баяз! Зитов! In the house. Mr. Rino, ladies and gentlemen. Егіттер, білән ниһаят, біз бірінші тапқыр радиода. Бірінші тапқыр біздің бірінші тапшыруымыз. Һәм әйдәгіз әлі, нендей хисләр білән отырасыз мұнда?
хисләр дөресен әйткәндә, бер төрле дулкынландыргыч дип әйтергә дә мөмкиндер. Бу безнең өчен яңалык. Яңалык. Яңалык дигәннән яңалыкларга күчик. Юк, әйдә, синең тормышыңда Рамис, нинди яңалыклар, нәрсәләр эшлисең вообще? Бүген менә нәрсәләр булды Наушник алгансың дип ишеткән идек. Әйе, наушник алдым, менә музыка тыңлап утырам хәзер. Сезне тыңлап утырган өчен әйтәм, лучше музыка тыңлап утырам. Нәрсә, менә радио аппаратчысы булып эшлим хәзер. Иштегезме? Шулай менә. Әйе, мин бит әле Түбән Камада менә Казанга күчеп кенә килдем, менә сразу нинди зур үсеш миндә. Сразу радиога, Сразу туп-туры радиога, сразу. Заводтан туп-туры радиога. Әйе. У сиңа китап язырга була. Әйе. Теге, как стать ведущим на радио? Син заводта, сен бәлки ул заводта, теге завод içindәге радионы алып баргандыр, теге рупорларга әйтә торган булганда. Юк, мен обычный электрик идем. Ну, шуңа да карамастан. Шуңа күрә закан тачил ул монда. Аракчалатып әйткәндә. Контактларын наладил. Кичә Sony PlayStation 5-нче Sony PlayStation-ны сатып җибәрдем. Все, үстем, мин хәзер бала чага түгел, уйнамыйм дидем бүтән. Бала чага икенче аның сәбәбе урамда җәй бит. Син урамда йөрергә тиеш күбрәк. Җәмәгать урамда йөрергә кирәк. Шундый рәхәт һава торышы. Урамны сез вообще урамны күрдегезме? Ой, әлбәттә. Рәхәт. Җәй. Ул безнең инде менә адәм затын аңлап бетереп булмый инде. Теге майда салкынрак булды, кайчан җитә инде бу җыллар, кайчан җитә инде силәр дигән идек. Җитә хәзер халык әлсери кайчандырак сутар икән, кайчандырак һава булыр икән дип кондиционер астына кушкан булабыз, ләкин җәйнең иң рәхәт мизгелләре. Иң көтеп алган чак бит инде ул. Балыкка барасы килә, теге шашлыкка чыгасы килә тизрәк. Бөтен кеше теге жаловаться итеп йөри инде менә теге кызу, нитә дип тегеләй булган. Барыбер бөтен кеше җәйне ярата. Кышка караганда күбрәк кешеләр җәйне яраталар. Ярата, сүздә. Мин менә үзем бик җәйне яратам, ләкин кондиционерны тоже яратам. Әйе, хәзер бит инде әйтергә кирәк җәйнең тәмле чагы. Ягъни теге сабан төдә йөри торган, теге әле бәрәңге әле шартмаган, теге шундый. Вообще, гомумән әйткәндә бит җәй бит инде ул аерым, тегезрәгә генә әйтмиләр бит, җәй ул аерым бер тормыш дип. Җәй җитә һәм дөнья яктыра, күңел чәчәк ата. Ну, ансы яз көн инде. Һәрбер менә узган җәйнең менә нинди дә булса үзенең хатирәсе кала гел менә истә. Һәрбер җәйнең узган җәйнең хатирәсе. Узган җәй теге елда булган җәйнең хатирәсе инде. Менә иң хатирәле булган әйбер. Ну, әлбәттә инде ул менә Казанга күчеп килү, как раз мин җәй көне күчеп килдем. Минем өчен бик олы хатирә иде ул, бик олы хатирә. Мәркәзебезне матур чакта күреп, аның матур Белсә идем мәркәзебезнең нәрсә икәнен, может күргәнемдер, белмим, может күрмәгәнемдер. Син минем мәркәземне күрмәдеңме? Синекен күрдем бугай. Шул безнеке бит инде ул. Минем хатирә турында ишетәсегез киләме? Әйдә. Узган җәйне минем иң якты хатирәләрем булды. Менә иң якты хатирәм минем ул дуслар белән җыелышып сплавка бару. Сплав сплавкилар киеп, сплавникка утырып, рәхәтләнеп сплавляться иттек. Син шунда батып шешенеп беттең, что ли? Юк, дөресен әйткәндә, ул сплав белән мин күптән түгел таныш. Моңарчы әле йөргән юк янды теге актив ял итү чараларына. Ну, миңа ошады, ул шундый үзенчәлекле бер атмосфера мөхит анда, шундый рәхәт. Кайда булдыгыз инде елгада? Башкортстан якларында Ай дигән елга бар. Ай дигән спутник бар, елга түгел. Ай йолдызлар, юк, Ай ансы елгасы да бар, Айы да бар. Спутник да бар. Менә шул елга буенча. Айгөлләр янына барып кайтканнар инде булар. Инде. Гөлләр булды, Айлар да булды, гитаралар да булды. Ул гитарада менә беләсеңме, вот шул катамаранга утырып, дуслар белән бергәләшеп, гитарада уйнап, рәхәтләнеп җырлап, оның үзе бер хатирә бит инде. Ничә көн булдыгыз табигатьтән да? 3 көн. О, шәп. Балык тоттыгыз. Исе килә шул. Һаман узган елдан бирле җуынмадым. Эшегән. Безнең барбер эши торган дустыбыз иде. Хатыр шутырда сөйләдек, җәгән хатирәләре дип инде. Хатыр шун тасвир дисә килә нәрсәләр бар иде. Хатыр, беләсеңме, менә һава торышы бит инде ул шундый ниндидер мөгъҗиза шикелле бер. Ул менә үзгәреп торырга мөмкин. Шуңа күрә мин әйтәм, әйтәгез әле без аны менә теге гади генә түгел менә. Ну, әйтергә була бит менә теге фәлән градус бунда җылы там, дип. Кызык түгел.
Шуңа күрә инде без бер үзенчәлекле итеп тәкъдим итәргә хаватырышын. Шир формасында. Әйе. Җыр формасында. Җәмәгать Рамил Закировтан музыкаль хаватырышы. Венера Ганиваның туй күлмәге җырына яздым яңа сүзләр, хаватырышы. Казанда 27 плюс тамгасы белән җил көньяк ягыннан исә без БРИКСка әзер икән. Рәхмәт. Менә шундый хаватырышы, җәмәгать. Шәп. БРИКСка әзербез. Асфальтлар салынган. Күңелләргә үтеп керде сүзләре. Күзләргә яшь килә башлады. Рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз. Тагын җырларсыз әле. Әйтегез генә. Менә брусчаткалар дигәннән дәйм Шәйнең дә шәй безгә ничектер кинәт килде ул Казанга. Менә беренчедән ул май да суык булды да нарсын хатырышы яхшырды һәм резко гына бөтенләй сүтеп ыргыттылар. Резко гына яңарта башлады. Шуңа күрә теге үзгәрешләр нык. Юк, дөресен генә әйткәндә мин Казан белән сокланам. Бу бит инде бик теге горурландыргыч шәй бер. Әлбәттә. Ел саен нәрсәдер уйлап чыгаралар моны. Сүздә юк. Менә Афәрин. кишләрен Казан буенча менә йөрисең, анда оҗмах. Менә Син әле бер ел гына. Әле бер ел гына. Мин шок каттым. Төбәккә тоже матур шәһәр. Казан инде барыбер. Бу елда шулай. Әле Шителгә чыккан төсле булды. Бетерсәләрме соң? Мин уйлаган идем сез әле ютазыны күргәнегез юк. Минем уйлавымча, ул брусчатканы мәңге салып бетермәсләр. Инде бит инде аны хәзер гомер буе салган төсле. Ул баумынан инде һаман белмим. Салырлар. Главное эш булып торсын кешегә. Ни әйбәт булсын, зарплатларын түләсеннәр. Самый ачы чыгара торганы бит аны бүтән скамейкаларын салафановый пакетка төреп бетергәннәр. Димәгез ул БРИКСка дигән сүз. Безнең менталитетта. Менә теге или сабан туйга ул киемнәргә кияргә ярамый дип әйтәләр. Менә мин телим, чтобы ул теге скамейкалар распаковкасына мине чакырсыннар дип. Бөтенесен теге шатыр патыр китереп рәхәтләнеп салдырып. Пленкалары куптарып. БРИКС бит ул туганнар ниде? Туганнар килә. Екатеринбург өлкәсеннән. Модан хәзерләнә. Ерактан туганнар кайталар. Күрсәтергә кирәк. Яңа киемнәрне, яңа шифоньерны, эскәмбияләрне боярга кирәк бу ниләрне. Күрсәм бер яңа костюм алдым икән. Әлбәттә инде. Мин уйлавымча, көн саен яңа костюм белән чыгадыр ул. Аның күрсәм БРИКС. Җәмәгать, менә без инде сөйләшеп утырабыз. Ну, менә кемдер җитми безгә. Кем микән? Мин беләм, кем җитмәгән. Әйдә әйтеп җибәр әле. Кем җитми безгә? Безгә җитми шалтыратучы. Менә бит. Безгә җитми шалтыратучы. Точно, без радиода бит. Әйе, монда шалтыратучылар бар. Белән сөйләшеп утырабыз. Ну, мин шундый идея, мин теге туганнарым белән идея сөйләшеп утырган төсле уже хисседем үземне. Безнең тыңлаучыларыбыз бит миллионлаган тыңлаучыларыбыз бар. Һәм алар белән танышырга кирәк, алар белән оралышырга кирәк. Һәм шуңа күрә миңа калса, менә бүген берәрсе белән оралашып алсаң шәп булыр. Әле оралышу гына да түгел. Аны ничектер үзебезнең бер рубрикабызга кертеп җибәрергә. Әйе, безнең бер сәхифәдә катнаштырасы килгән иде, инде серләрен ачып бетерәбез ахырсы. Һәм миңа калса, менә хәзер безнең промоушер арасында бардыр шундый кеше кем инде. Җиңел сөйләшә алаймы һәм инде иң мөһиме кирәк иде безгә шундый шалтыратучы кем теге сүз артына кисәгә керми дип әйтәләр бит. Әйе. Шундый шалтыратучы булса, без бергәләшеп бер Сөйләшеп, көлешеп, бөтен карталарны да ачмый инде. Әйе, бер рәхәтләнеп көлешеп алыр идек, шуңа күрә шалтыратыгыз әле. Шалтыратыгыз. Әлегә әйдәгез бер җыр тыңлап алыйк әле. Нинди җыр микән? Бер җыр тәкъдим итәсем килә. Матур җыр. Нинди җыр әйдә әйтәле. Безнең инде милләтебезнең гореф-гадәтләрен тасвирлый торган, безнең менә шушы үзенчәлеге безгә басым ясый торган, ассызыклый торган, мән инде милләтебезне бер көйгә шулай итеп менә. Идея тиз булды. Әйт инде нинди җыр. Без кайчаннан шагыйрьләр саммитына эләктек ул. Нык матур җыр. Рамил Закировның менә ни Сабан туй дигән җырын таңыскыйга. Бәлки шуны куярбыз без. Күңелемә май булып ята сүзләрегез. Рамил Закиров көе, Рамил Закиров, Айназ Абдуллин, Шамил Сиддиков сүзләре, Сабан туй тыңлап китегез. Беренче ишетәм тоже, тыңлыйбыз. Иртә таңнан бабай гармунда уйный. Şu bizga o'tman oxiriga qadar tanamasak da bo'ladi. Bu bizning efir g'ana. Bugun Saban to'y gurlimi.
Бу жер Рамил Закировтан булдымы или бу жер синең теге альтер эго бабайданмы? Сусқы түркемі бұл. Сусқы түркемнән ул. Әйе, аха. Өченче альтер эгодан. Өченче альтер эго. Сиңа точно дигән табибларга күренергә кирәк. Юк, минем белән барда яхшы. Егейбет бара бит әле, иҗат кытыбы бара. Менә бу җыр дөресен әйткәндә, Сабан туйның бөтен хатирәләрен уята, именчектер теге Урыслар әйтә шул Сабан туй вайбын ясый менә шуннан. Шул күнгә кайтарды, андагы ул алар син тасвирлаган персонажларның һәрберсе бит һәр кешенең тормышында очраганы бардыр. Менә Сабан туй дигәч минем беләсезме нәрсә эшкә төште. Рәхәтләнеп кичке Сабан туйда була бит әлеме? Кичке Сабан туйга чыгар өчен менә яшь вакытта чыгармыйлар бит. Ничектә булса әнидән сорап китергә кирәк. Менә шул вакытлар ничәптер күз алдына килде, менә теге без инде ул вакытта яни ярым инде, пожалуйста, дуслар белән чыгабыз, без бит инде анда узак кына түгел диген. Сиңа 12 яшь. 12 яшь. Син нәрсә уйлап чыгарасың, нәрсә нитәсең, чыгып китәсең инде. Яни Күрше алмаз беренче пачка тәмәке сатып алган. Син тартып карыйсы килә белән бергә аны. Алай дип булмый бит инде. Алай дип булмый. Шуңа күрә нәрсәдер уйлап чыгарасың. Әйе. Гомумән кайдыр нәрсәдер сорап китү, ул бит инде менә уйлыйсың кичкенә чакта, менә зур кеш беркемне сорамаячакмын, рәхәтләнеп тотам да китәм дигәндә тәгә. Кала чыгам фәлән тегән менә китәм дип әйе. Үсеп җиткәч хатын килеп чыганнар. Аннар хатын килеп чыгып, насыра кирәк. Аннар соң Эштә начальник. Вот шундый чаралар килеп чыга, шундый моментлар, мезгилләр килеп чыга. Һәм уларда инде безнең шалтыратучыбыз да биредә икән. Шортларын аңлатам хәзер. Биредә безнең завод начальнигы, завод директоры һәм аның янына килә аның эшчесе Адгул сорарга. Адгул сорарга, ләкин ул нинди сәбәп белән Адгул алырга икәнлеген белми. Менә шушы сәбәпләрне безгә шалтыраткан ярдәмчебез әйтәчәк. Әйдәгез шап карыйк. Булды менә башлап җибәрсәк тә була инде. Син әйдә менә начальник буласың, мин инде заводта эшләгән кеше буларак инде обычный менә завод эшчесе. Синнән кирәк хәзер Адгул сорыйчакмын. Эшмәкәр. Син эшмәкәр. Эшмәкәр минем 500 кеше эшли миңа. Минем елына оборотларым 400 миллион. Бер 2000-3000 кеше эшли. Миндә. Әйе. 2000-3000 тогда оборотлар 800 миллион. Все, киттек әйдә, башлыйбыз. Бүген түгел икән. Кирәгез әйдә. Команда. Исән Рамил Шамилович, бу мин Давыдов идем. Siz benim ismini даже bilasiz, да? Bilmishə indi. Эшкерүче кабинет. Рамил Шамилович, bir үтенечем бар иде сездән. Иртәгә Адгул бирә алмассызмы икән? Миңа бик мөһим эшләрем бар иде. Рамис, онлайнсың мин Рамис. Ничек инде? Нинди Адгул инде ул? 3 тапкыр бит инде, 3 тапкыр. Ул әле бүген генә 3 тапкыр кирдең син миңа Адгул сорарга. Мен сиңа, ничек беләм, нәрсәгә, нинди сәбәп? Сәбәбе бик уйындан сәбәбе, уважительный сәбәп бар. Нинди? Хәзер тукта әйтәм хәзер. Алло? Минем кызымның выпускной. Минем кызымның выпускной бит иртәгә, шуңа күрә Бүген иртәгә. Иртәгә инде, бүген булса, бүген килмәс иде инде, хәтта килер иде инде, мен бик иртәгә. Ответственный эш бит инде. Кызыңның выпускной ничәнче классны бетерде? Ничәнче классны бетерде ди? 4-нче класс. 4-нче классны бетерде, менә иртәгә шул выпускной. Башлангычдан выпускной буламыни ул? Башлангыч класстан выпускной буламыни ул дип сорый. Әйе, була лицейда укый. Лицейда укый бит ул минем төсле башлы бит ул. Минем стапалар буенча китәннәрмендә әле сезнең астыгызда эшлишәк ул монда тоже электрик булып, как раз менә шул лицейны Алла берсә менә шул 4-нче классны бетереп инде выпускнойларын уздырып җибәрсәк. Ярар, иртәгә Адгул бирәсе булыр инде сиңа алай булгач. Бер шарт белән. Әйе, тыңлыйм. Шамил, кызың мәктәп бетергәч безгә эшкә керә. Безусловно, вообще сразу. И болыкта аннан соң егетләргә миннән сәлам әйтерсең. Давай, пока. Менә бит. Ничек шулай килеп чыкты, әйе. Рәхмәт безнең шалтыратучыларыбызга әйтеп әйе, флоу, синдәге флоу, малай, миндә күңелемдә флоу, әйдә.
Юк, шуннан да менә шулай итеп радио тыңлаучылар белән бер аралашып алу ни тора бит. Ярдәм иттеләр. Гомумән әйткәндә, менә шундый кызыклы сәбәпләр уйлап чыгарырга әйтәләр. Безнең караучылар бит менә шушы безнең инде хикәябезне менә любой якка борып җибәрә ала. Шуңа күрә шалтыратыгыз, бик кызык әйбер, рәхәт, күңел ачабыз бергә. Һәм нәкъ менә шушы сәхифәдә күрәбез дә инде без кем эштән ешрак качканын, кем яхшы сәбәпләр уйлап тапканын. Шалтыратыгыз бергә күңелле бит. Рәхмәт. Молодой ничек уйлап чыгара, әйме? Бу безнең шалтыратучы булды. Без аны белән таныштырмадык. Аның исеме ничек булды соң әле? Ул Дилияр исемле булды. Дилияр молодец. Дилияр бик зур рәхмәт сиңа шундый. Әллә квенчик булды ул. Әллә белмим ул нәрсәдер, бик шаян малай. Ну, әзрәк суза, конечно. Молодец. Юк, зур рәхмәт, чыннан да бик күңелле булды. Менә хәзер белдегез инде, ничек менә эштән менә җиңел җибәрде бит. Җиңел булды вообще. Я сәбәбен Шунлап җитди сәбәп уйлап табырга кирәк. Я булмаса җүләр сәбәбеме? Җүләр сәбәпләрне күп итеп уйлап тапсаң, ул сине үзеңне җүләр дип больничныйга җибәрергә мөмкин. Дөресен генә әйткәндә, ул эштән булсынмы, каян булсынмы, миңа калса дөресен әйтергә кирәк. Менә әгәр дә менә җитәкчеңә әйтәсең икән, менә фәлән эш. Егетләр белән балыкка барасым килә. Синдә ират бит. Онлайн инде мине. Җибәрмәс, наверное. Аны бит бер ни бар. Атна сайын барасы килә бит анда. Килә шул. Һәрбер җомга җиткән сайын барасы килә. Җәй бит. Җәйдә рәхәт инде, рәхәт. Тирлисең, рәхәтләнә, футболкалар чылана. Футболкаларны еш алыштырырга кирәк, киемнәрне алыштырырга кирәк. Рәхәтләнеп асып йөрисең. Әнә файлда уже футболкасы чылана башлаган. Футболканы тап төшкән файл, футболканы алыштырырга кирәк. Футболкаларны еш алмаштырып тора. Кайдан аласың микән футболкаларыңны? Футболкаларны еш алмаштыру мөмкинлеге булсын өчен алар инде бик кулай бәядә булырга тиеш, әйме? Беренчедән югары сыйфатлы һәм кирәкле принтлар белән булырга тиеш. Үзеңә инди стилист, үзеңә үзең стилист була аласың. Кирәкле принтлар белән булырга тиеш шул. Рәмис, син беләсеңме, кайда менә шундый футболкалар алырга була? Мин беләм. Мен ул җирдән кружкаларда сатып алганым бар. Анда кружкалар да бар. Әрсез лаборатория дип язылган. Әрсез лабораторияда. Кайда микән? Үзең җаның инде телефон. Әйтәм аны мин берсендә Ломжа сәүдә үзәгендә йөргәндә, мин әйтәм, нинди микән бу? Ширатта тора кеше, мин әйтәм, нәрсә эзлиләр микән анда? Шул әрсез булган икән. Үземдә кызыксынып 1-2 сәгать шират торганым бар анда. Әле 6нчы офис, мин әйтәм, бу Ломжаның 6нчы офисында ниндидер. Мин күрдем, сумга кергән идем. Тегенә Балансиагага вообще бер кеше чиратта юк. А монда җыелганнар 300-400 кеше тора. Монсы инде төш сөйләмә яра. Галәмәт анда. Җәмәгать, тагын бер җырга бүленеп алыйк инде. Тагын бер матур җәй турында җыр бар бит инде безнең бит. Чик дип әйтим, тагын бер мөхит үсти торган, кайф үсти торган. Җәй көне бит инде туган якка кайтасы килә, авылга кайтасы килә рәхәтләнеп. Әлбәттә. Шуңа күрә тагын бер матур артистыбыздан әйдәгез әле, тагын бер матур җыр ишетеп алыйк әле. Рамил Закиров, Туган як, Гөлфия Шакирова сүзләре, Айнур Шарапов музыкасы, Туган як. Әйдәгез, бик матур җырчы, әйбәт җырлый. Әйдәгез, тыңлап китәбез. Туган якка юл тотамын, туган якка. Җыр түгел бит ул, җыр түгел бит ул. Хөрмәтле дуслар, менә инде сезнең белән мин дә бүген генә Рамилне җырчы икәнне белдем. Талантлы егет җырлый инде. Бүген Алла берсә тапшырып үтү белән сразу тур авылга кайтып китәм менә. Нишлисең авылда? Менә нишлисең дигәч, эш сүзе килеп чыккач, кайтасы килми башлады сразу. Кайтасың, наверное. Өйгә кайтып квартирага гына кондиционер астына ятырмын. Кайтып лайт бер карап аласы килә дә, чыгып таясы килә сразу. Авылымны сагындым, яратам бик авылымны диясең, диванда ятасың. Хәзердә андай бер сөйләгән дөресен әйткәндә, бакчалар да кимеде бит инде. Авылның мышленисе үзгәрү, ул бакча, менә бәрәңге бакчасында пишән участогы артканнан менә тизрәтеге моннан киселгән уже пишән тотканнар, монда уже пишән артканнар, монда әз генә калган яшь керне пишән басып бара икән, значит, керен генә уже не. Скоро шәһәрдәге төшелеп, мангальный зонада мунча гына калачак, шуның белән. Безнең дә менә ул буквально узган елмы или 2 ел элек микән бәрәңге бакчасы ниһаять тулысынча бетте. Менә бетте.
Нәрсен айттың да теге. Кибиттен аласыз бәрәңге. Башта бер өлешенә чәчтеләр газон, аннан соң икенче өлешенә, аннан соң өченче. Чөнки кайтучылар, булышучылар, утыртучылар юк. Теге бу теге мактанып әйтә торган сүз түгел инде, бу киресенчә теге кызганыч әйбер өчен кайтып булышучылар юк. Шуңа да карамастан дөньясы бар бит. Аны чөнки кибеткә барып сатып алу күпкә юндрәк. Һәм вакытта сараф итми. Ләкин ничек кенә булмасын, менә бу авыл хатирәләр барыбер кала. Шул җәй көне шуңа күрә авылга кайтырга тырышыгыз, җәмәгать. Ничек кенә булса да. Менә үзең әйтмешли, шул бер шашлык кыздырып, рәхәтләнеп буйча кереп, Әлбәттә инде әти-әниләрне күреп кайтырга ул бит иң беренчедән алар өчен, аларга рәхәт. Алар безне күрү. Күңелләрен күреп. Бердә булмаса аларга шалтыратып әйтсәң дә бит теге бәрәңге аларга кайтырга кирәк түгелме соң дисәң дә ул сиңа кайт диргә может, конечно. Анда бүтән вариант юк. Кайтма дигән вариант бик, булмастыр мөгаен. Шул бәрәңге биткән вакытта гына булса андай вариант. Бәрәңге биткән беләсең икән? Әйт. Бәрәңге утыртырга кайтырга кирәк. Без бит тоже хәйләкәр. Теге бәрәңге булган вакытта алайтып звонитып сорамыйсың. Без бит аны беләбез бәрәңгене биткән, шуңа күрә звонитып сораган буласың. Аны теге оныткансың имеш. Я погодадан алдан карап яңгыр буласың белеп. Яни каралы бәрәңге туртырга кайтыйммы? Соң улым, теге елны бетрәтек битине бәрәңге бакчасын дип. Туган якка, туган авылга күңелне, юлны онытмый һәм күңеле бездә дә шул авылга илтә торган сукмакларны пишән белән бастырмый әле андагы сукмаклар да онытылмасын. Күңелебездә дә, эшебездә дә, тормышыбызда да авылдан һәм авылга беркәнлегебезне онытмыйк әле. Шундый фикердә миңа калса эфирне йомгакларга да мөмкиндер. Әлбәттә йомгаклысы килә инде бер матур җыр белән, әйдәле бер матур җыр. Ул да булса, Рамил Закиров башкаруында, яраттым инде менә. Рамил Закиров башкаруында. Әйбәт җыр. Рамил Закиров сүзләре. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки на тыңлысы киләме? Ау бит аны җырлый. Мин аны җырлыйм. Дәрте бар иде. Татарча версиясе аның. Бик зур рәхмәт сезнең белән булдык. Без Рамил Закиров, Рамиз Давыдов һәм Фаил Баязитов Паласком җегетләре Татар радиосында. Ишетелеш. Сау булыгыз. Алло. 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 Менә нинди атмосфера монда.